ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән тәрбияләп, иксез-чиксез ризыкларны биреп, шушы ризыклар өчен һичбер нәрсә дә сорамыйча сорамаучы, иллә мәгәр шушы нигъмәтләре өчен үзенә шөкраналар кылып, үзенә гыйбадәт кылып, аны үзенә генә ялгыз гыйбадәт кылырга әмер итүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Игътибар итсәгез, җәмәгать, шушы вәгазьнең алдыннан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм укыган аятларны укып китәбез, тыңлап китәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһән-нас" Эй кешеләр ди. Бөтенесенә дә бер юлы Кешеләрнең агына, карасына, сарысына, кызыл тәнлесенә карамыйча, бөтен кешеләргә дә бер юлы дәшә. Я әйюһәннәс, иттәку раббакум. Раббыгыз Аллаһ Тәгаләгә карата гөнаһлы булудан сакланыгыз. Нинди Аллаһ ди? Кем ул? Аллаһ Тәгалә шушы аятьтә үзен таныта. Үзен танырга куша. Әлләзи халакакум. Ул сезне халык кылды ди. Ул сезне халык кылды җирдән. Мин нәфсин вахидә. Бер җаннан бар итте. Бер кешедән бар итте. Мин нәфсин вахидә. Кемнән? Атабыз Адәмнән. Мин нәфсин бер җаннан Аллаһ субханаһу ва тәгалә аларга җанны өрә. Үземнән ди җанны өрдем ди һәм Адәм алейһиссәлам терелә. Ва халака минһа зәүҗәһа ди. Һәм аның үзеннән аның хатынын яраттык ди. Ул Аллаһ, шундый Аллаһтыр. Аның үзеннән хатынын яратты. Ва халака минһа зәүҗәһа. Шушы тәннән, шушы җаннан Аллаһ Тәгалә аның хатынын яратты. Анабыз Хаваны. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: Вә бәссә минһумә риҗалән кәсирән вә нисаә. Шушы ир белән хатыннан, атабыз Адәм белән анабыз Һавадан, ди, таратты, чәчте бөтен дөньяга, ди, күп ирләрне һәм хатыннарны, ди. Аннары яңадан Аллаһ Тәгалә безне тәкъвалыкка чакыра, яңадан тәкъвалыкка чакыра. Әгәр дә мөһим әйбер булмаса, ул аны кабатламас иде. Бер әйтте дә җиткән булыр иде, ләкин Аллаһ Тәгалә яңадан кабатлый. Вәттәкуллаһ Сакланыгыз Аллаһ Тәгаләгә карата гөнаһлы булудан, ди. Нәрсәне куша тагын? Тәсәәлүнә бихи, бер-берләрегездән, ди, сораган вакытларыгызда, бик килеп терәлгән вакытларыгызда, ди, Аллаһ, ди, өчен дип сорыйсыз, ди, Аллаһ хакына бир, Аллаһ хакына эшли күр дип сорыйсыз, ди. Сүз йөртәсез, ди, бер-берләрегез арасында Аллаһ дип әйтеп, ди. Валлаһи, билләһи дип әйтәсез, ди. Үзегезгә кирәк вакытта. Тәсәәлүнә бихи, аның хакына сорыйсыз бер-берләрегездән, ди. Вәл архам, һәм тәкъва булыгыз Аллаһка карата, һәм тәкъвалыкның бер ботагы, бер тармагы вәл архам, туганнарыгызга карата. Аллаһтан куркыгыз, ди. Гөнаһлы булудан сакланыгыз, ди, туганнарыгызны рәнҗетүдән, туганнарыгызга карата начар мөнәсәбәттә булудан, ди. Ваттакуллаһ аллази тәсәәлүнә бихи вәл архам. Инналлаһа кана алейкум ракиба. Дөреслектә, Аллаһ Тәгалә сезне карап, күзәтеп торучы булды, ди. Бу аятьтә без, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең тәкъва булыгыз дип башлаган аятеннән нәрсәләрне аңладык? Атабыз Адәмнең барлыкка китерелгәнлеген, юктан бар ителеп, анарга җан бирелгәнлеген һәм аның үзеннән хатынын яралтканны. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Хәдисендә өммәтенә мөрәҗәгать итеп, нинди мөнәсәбәткә чакырган хатыннарга карата. Исламның бөеклеге, исламның күркәмлеге, гүзәллеге, җәмәгать. Без ирләр хатыннарыбыздан бик күп нәрсә таләп итәбез. Һәм беләбез аларның нинди бурычларын, бурычлары бар икәнлеген. Алар безгә шулай булырга тиеш, болай булырга тиеш. Алар итагать тә итәргә тиеш, алар шыпырт кына утырырга да тиеш, алар пешерергә дә тиеш, юарга да тиеш, балаларны карарга тиеш, өйләрне дә чиста тотарга тиеш, бөтенесен беләбез. Ләкин җәмәгать үзебез алар каршында нинди бурычларыбыз барлыгын беләбезме, юкмы? Алар гел тиеш тә тиеш. Һәм әле шуның өстенә җәмәгать кайбер ирләр генә түгел, күп ирләр әле начар сүзләр дә әйтәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең тормышын алабыз һәм сөннәт дип өйрәнәбез, сакалны сөннәт диябез. Намазның сөннәтләрен сөннәт диябез. Намаздан соң тәсбих әйтүне сөннәт диябез. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хатыннарына карата нинди мөгамәләдә булганлыгын белеп тә, шушы әйберләргә бик нык кимчелек китерәбез һәм бусын сөннәткә санамыйбыз, санамыйбыз, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Истаусу бин нисаи хайран. Хатыннарыгызга карата күркәм, яхшы мөнәсәбәттә булыгыз, ди. Бу хәдисне Әбу Һурайра китерә. Радияллаһу анһу. Сахих Бухарида килә. Истәүсу бин нисаи хайран. Яхшы мөгамәләдә булыгыз. Мөгамәлә ничек була ул, җәмәгать? Тәмле тел. Без аны күп сөйләдек. Кешеләргә карата тәмле телле булырга. Күңелләргә шатлык кертергә. Елмаюның сөннәт икәнлеген белдек. Ләкин, җәмәгать, без көн саен эштән кайткан вакытта, өйләребезгә кайткан вакытта кем янына кайтабыз һәм кемнәр күбрәк лаеклы безнең елмаюларыбызга, безнең йомшак сүзләребезгә? Хәтта без, җәмәгать, пешерелгән ашны да ашаганнан соң, рәхмәт, Аллаһның рәхмәте яусын дип тә әйтә белмибездер, мөгаен. Ә бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисен тыңладык, Мән лә яшкурун нәсә лә яшкуруллаһ. Әгәр берәү ди, кешеләргә рәхмәт әйтә белмәсә, ул Аллаһка шөкер итми торган бәндә ди. Ул Аллаһка шөкер итми торган бәндә. Яхшы күркәм мөгамәлә, җәмәгать, шушы телдән башлана. Ачык йөздән башлана. Ачык йөзне, күркәм мөгамәләне таләп итә торган ирләр үзләре ачык йөз һәм күркәм мөгамәлә күрсәтә белмиләр, ләкин хатыннарыннан шушыны өмет итәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Фәиннәһүннә хуликна мин диләгин. Алар, ди, кабыргадан яратылдылар, ди. Фәиннә әгъвәҗә мә якуну фид-диләги әгъләһу, ди. Кабырганың, ди, иң кәкре урыны, ди, аның биек урынында, ди. Өстендә. Хатыннар, ди, шушы кабыргадан яратылды, ди. Ләкин, җәмәгать, шушы хәдисне ишеткәннән соң да ирләр, сез кәкре кабырга диеп мыскыл итәләр. Әйттеме берәр вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Әй, кәкре кабырга дәшмә, ди. Җәмәгать йөрәкне каплап тора торган һәм сыгылмалы булган, бөтен авырлык, мәшәкатьләрне күтәрә торган безнең җәмәгать менә шушы грудная клетка дип әйтәбез. Менә шушы урынны саклап тора торган әйбер, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә хатыннарыбызга шундый күркәм сабырлыклар биргән. Әгәр дә, мәсәлән, яшь гаиләләр белә балалары туктамыйча еласа, аның әнисе гел шул аны ул баланы күтәреп йөри, тынычландырырга. Әтисе икенче бүлмәгә чыгып китәргә мөмкин, ишекне ябып, йокларга ирек бирмәдең инде, ди. Тынычландыра да белмисең инде шул баланы, ди. Ләкин җәмәгать авырлыкларны күтәрә торган шушы хатын-кыз, безнең хатыннарыбыз. Һәм җәмәгать онытырга кирәкми, шушы кабырганы алган вакытта атабыз Адәмнең кабыргасын алган вакытта Аллаһ субханаһу ва тәгалә анарга җиңелчә генә йокы бирде. Анардан кабырганы алган вакытта атабыз Адәм карап торды, ничек яратылганлыгын. Аны җәмәгать Адәм алейһиссәламнең йөрәге яныннан алды. Ягъни шушы җирдән. Мәхәббәте төште. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азваҗа". Аллаһ Тәгаләнең могҗизаларыннан Ул ди сезнең өчен ди хатыннарыгызны бар итте ди. Нәрсә өчен? Литәскуну иләйһа. Алар янында тынычлык табыр өчен. Алардан тынычлык табыр өчен ди. Рәхәтлек табыр өчен ди. Литәскүнү иләйһә. Вә җәгалә бәйнәкүм мәвәддәтән вә рахмә. Аллаһ Тәгалә сезнең араларыгызга ди мәхәббәтне салды ди һәм рәхмәтне салды ди сезнең араларыгызга. Ләкин җәмәгать шушы мәхәббәтне һәм шушы рәхмәтне тулыландырып торыр өчен һәрвакытта шушы учакка, шушы ут сүнмәсен өчен өстәп торырга тиешле кешеләр алар ирләр. Кайбер ирләр беләләр Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең ирләргә өстенлек биргәнлеген. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валирриҗали галәйһиннә дәрәҗә". Ирләрнең дәрәҗәсе өстенрәк ди хатыннарга караганда. Ни өчен? Әр-риҗалу каввамуна галән-ниса. Аларны тәрбияләү белән алар ди үз өсләренә ди җаваплылык алдылар ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям: Фәиннәкүм әхәзтүмүһүннә бикәлимәтилләһ, ди. Аллаһ Тәгаләнең исеме белән, ди, никахландыгыз, ди, аларга барган, аларны алган вакытларыгызда, ди. Фәиннәһүннә гавәнун ләкүм. Алар сезнең өчен, ди, сезнең яныгызда әсирләр, ди. Әсирләр, пленник, пленницалар шикелле. Әсирләр, ди, алар туган йортларыннан, әтиләре, әниләре йортыннан күчеп, синең яныңа килделәр. Һәм синең балаларны карыйлар, җәмәгать. Аныкы гына түгел. Балаларыбызга бирәбез үзебезнең исемне. Әниләрнең исеме түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 1400 ел элек хатыннарга карата нинди күркәм мөгамәләдә булырга икәнлеген аңлатып калдырды. Менә бу җәмәгать сөннәт. Фә ин зәһәбтә тукыймуһу кәсәртәһу. Ягъни сындыра күрмәгез шушы кабырганы ди. Шушы тугры булмаган җирне, шушы кәкрерәк булган шушы кабырганы сындыра күрмәгез, ди. Әгәр дә сындыра калсагыз, ди, ул вакытта талак булыр, ди. Ягъни сабыр булыгыз, ди, хатыннарыгызның әйткән сүзләренә, кайвакытта сезнең белән килешмәгәнлекләренә сабыр булыгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең үзенең тормышыннан мисал китерергә була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Гаишәнең өендә, радияллаһу анha. Сахабәләр белән утыра. Гаишә анабыз ризык әзерли, ризык. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең хәләл җефетләреннән булган бер хатыны Сафия радияллаһу анһа ризык җибәрә савыт белән. Гайшә әйтә, мин ди белдем ди, бу ризыкның ди Сафиянең пешергәнен ди. Чөнки аның кебек тәмле иттереп ризык пешерүче юк ди. Һәм шул вакытта җәмәгать бу савыт китерелеп килеп килеп китерелеп куелган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең каршысына. Шул вакытта Гайшә радияллаһу анһа көнчелегеннән кечкенә Чикләвек яки җимеш төше вата торган дип әйтик, таш белән шушы тәлинкәгә ыргыта. Тәлинкә ватыла һәм ризык тарала. Әлбәттә, шулпа түгел. Карагыз, җәмәгать, шушы вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең реакциясенә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзе ватылган тәлинкәне кушып җыеп, аның түгелгән ризыкларын җыя башлый. Һәм кунакларына әйтә шушы вакытта, кулу. Гарат уммукум. Ашагыз. Әниегез көнләшеп куйды ди. Анагыз, әниегез көнләшеп куйды ди, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәләл җефетләрен Аллаһ Тәгалә әниләре, әниләрегез диде. Әниегез ди, көнләшеп куйды ди. Гарат уммукум ди. Һәм Гайшәгә әйтә, радияллаһу анһа, ризык өчен ризык, савыт өчен савыт ди. Бетте. Бернинди начар сүз юк. Әшәке сүзләр әйтү юк. Төртеп җибәрү юк. Сыптыру да юк. Кунаклар каршында кычкыру да юк. Тәлинкә өчен тәлинкә, ризык өчен ризык. Шундый ризыкны пешерәсең дә, ватылмаган тәлинкәгә салып алып барып бирәсең. Бетте. Ә җәмәгать хәзергесе вакытта әгәр дә бер ирнең өенә туганнарымы яки дусларымы килсә, Шушы кешеләр каршында җәмәгать хатынын сүгә, хатынын орыша, мыскыллый, әллә нинди сүзләр әйтә, тавыш күтәрә. Нәрсәне расларга тели ул бу мөгамәләсе белән? Мин хуҗа дипме? Үзенең баш икәнлеген күрсәтергә тырышамы? Бер вакытта да җәмәгать пәйгамбәребезнең сөннәтендә бу әйбер булмады. Пәйгамбәребезне Аллаһ субханаһу ва тәгалә юкка гына ва иннәкә ләгала хулукин газыйм димәде. Дөреслектә син күркәм холыкның иң күркәме синдә, иң күркәм холык синдә диде пәйгамбәребезгә Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Сезнең иң яхшыларыгыз, иң күркәм холыклы булганнарыгыз, ди. Һәм иң күркәм холыклы булганнарыгыз, иң яхшыларыгыз, үзегезнең хатыннарыгызга карата йомшак мөгамәләдә булганнарыгыз. Ягъни, бөтенесе уртак булырга тиеш. Серләребез уртак. Киттең, Мин шушында киттем, мине югалтма дип китәргә. Мин кайттым дип кайтып керергә. Әйтергә, чыгып киттең икән, шалтыратып булса да, мин шушында, мин мине югалтма. Мин сине сагындым, мин сине сагынып көтеп торам дип әйтә торган сүзләрне, йомшак, матур сүзләрне кызганмаска. Менә шушы вакытта җәмәгать арада яхшылык, менә күркәм мөнәсәбәтләр, күркәм мөгамәләләр арта. Кайберсе чыгып китә, белми аның хатыны кайда йөргәнлеген дә. Кайда ирең дип сорыйсың, белмим ди. Ул миңа әйтеп йөрми ди. Мин аның белмим кайда йөргәнлеген ди. Җәмәгать, бу нинди мөнәсәбәтләр булырга мөмкин шул вакытта? Нинди мөнәсәбәтләр булырга мөмкин? Нинди җылылык, нинди күркәмлек булырга мөмкин? Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шушы өммәтенә васыятьне әйткән вакытта юкка гына хатыннарыгызга карата күркәм, йомшак мөгамәләдә булыгыз дип әйтмәде юкка гына. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы мөбарәк булган сөннәтне Аллаһ Тәгаләнең әмеренә итагать итеп буйсынып, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең әйткән, васыять иткән хәдисләре белән гамәл кылып, Тормышларыбызда кулланып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.